Хәерле көн. Зөя һәм Болгар шәһәрләренә сәфәрдән соң без җөмһүриятебезнең башка өлешләрендә төзекләндерелүче яки моңа мохтаҗ уникаль тарихи объектларны барлый башладык. Әлеге эзләнүләр безне Казан артына Әтнә районына юнәлдерде. Бу төбәктә башланган зур һәм саваплы эш турында бүгенге тапшырудан күреп белерсез. Әтнәгә кайтып җиткәнче тагын бер нуктага тукталып узмыйча ярамас дип саныйм. Без әле генә чыктык менә Рус Алаты дигән авылны һәм тау башына күтәрелдек. Шушы без басып торган урыннан тагын бер 100 метр гына үтсәк, инде Әтнә районы җирләре башлана. Анда инде Әтнәнең үзенә дә күп вакыт калмый, анда 5 минутта кайтып җитәрлек урын инде бу. Рус Алаты, Алат авылы, Казан ханлыгы чорыннан ук билгеле урын. Ул бик әһәмиятле урын булган, чөнки биредә кирмән урнашкан. Ягъни бу Алат дорогасының дорога дигәнне инде исегезгә төшереп узам. Ул хәзерге районнар белән чагыштырырга була, район яки өлкә белән чагыштырырга була. Ул инде административ берәмлек дип аңлыйк. Нашы Алат дорогасының үзәге шушында урнашкан булган һәм әлбәттә инде Алат кирмәне булган. Ул чорда аның төгәл урыннан менә әйтә алмасак та, якынча менә шушы якта, инде Әтнәгә таба кайткан вакытта юлдан уң якта, шушы тау башында урнашкан дип шамалый галимнәр. Әлбәттә, кирмән булгач анда гаскәр урнашкан, аның инде идарәсе дә шушында булган. 1552 елда Казан яулап алынганнан соң шушы Алат җирлегенең һәм аның кирмәненең язмышы кискен рәвештә үзгәрә. Аның турында инде соңрак әйтеп узарбыз. Әлегә бу урында сезгә шунысын алдан ук әйтеп куясым килә. Әтнә районында да башкачарак сөйләшүче кешеләр бар. Менә мин үзем Әтнә ягы егете. Мин инде Казан арты сөйләме белән чәчәк, чәй дип сөйләшәм инде теге. Ши дигәндәге ш хәрефе аша, йомшак ш белән дип әйтәм инде. Ләкин безнең бүген кайсы бер әңгәмәдәшләребезнең телендә сез бераз гына катылык сизәргә мөмкинсез. Мәсәлән, чәчәк дип әйтергә мөмкин, алар каты ш белән. Алар менә шушы кирмәнгә килеп, шушы кирмәндә торган нугайлардан киткән кешеләр, алар шул нәселләрнең дәвамчылары булып торалар. Менә шушы тау сырты буенча утырган берничә авыл ул, әйтик, мәсәлән, Бәрәскә кебек авыллар, без менә хәзер шунда таба юнәләбез. Ул авылларда дөресрәк инде аеруча шул авылларның телләрендә менә бу ч хәрефе, ул катылык һәм нугай каны бүгенге көндә дә сизелеп тора. Татарстанның иң кечкенә районы булуына карамастан, Әтнә төбәге үзендә халкыбыз тарихының шактый сәхифәләрен саклый. Иң беренче чиратта ханнар зиратын, изгеләр зиратын, изге чишмәне үзенә сыйдырган Кала тауны әйтеп узабыз. 4-7 гасырларда ук оешкан әлеге шәһәрлек Алтын Урда, Казан ханлыгы чорларында да әһәмиятле форпост булып тора. Бүгенге көндә каберлекләре генә сакланса да, халык Кала тауны ташламый, онытмый, дугасыннан калдырмый. Биредә ел сайын җыен оештырылып, Коръән укыла. Казан ханлыгы Болгар чорыннан ук билгеле Әтнә ягы авыллары халкыбызга бихисап галимнәр, язучылар, хәрбиләр, композиторлар биргән саф татар төбәген хасил итәләр. Шундый тарихи авылларның берсе булган Бәрәскәгә тукталыйк. Әлбәттә, Казан ханлыгы чорыннан ук иң әһәмиятле үзәкләрнең һәм әһәмиятле юнәлешләрнең берсе булган Алат ягын, Алат кирмәнен берничек тә буш тотарга ярамый. Казан ханлыгы алынуга бу үзәккә дә инде үз кешеләрен утырту кирәк була Иван Васильевичка. Шуңа күрә Казан алынып нибары 6 ел вакыт үтүгә, 1558 елда, менә хәзер атала инде Рус Алаты дип ул авыл, анда русларны китереп утырталар. Шул вакыттан инде бу якны да ничектер бераз контрольдә тоту вакыты башлана. Бу инде Орча җирләрендә бу якларда барган баш күтәрүләр тулысы белән бастырылганнан соң булган вакыйгалар дип аңлыйк. Бәрәскә авылы, мәсәлән, шушыңа бәйле рәвештә инде 58 елда килеп утыра руслар. Алат авылына менә шул ук 56-57 елларда Бәрәскә дигән авылның да документларга русчаладып Верески дип кирип калган вакыты бар. Ягъни без монда тулысы белән администрация, яңа администрация тамыр җәйгән һәм урнашкан, ныгыган вакыт дип чамалый алабыз. Булай Казан ханлыгы чорыннан карыйбыз икән,
анда инде Бәрәскә дигән авыл бар, һәм аның барлыкка килү вакыты 1539 ел дип исәпләнә. Бәрәскә электән нык авыллар рәтендә йөри. 18 гасыр ахыры, 19 гасыр башында халкы дәүләт крестьяннары булып, җир эшкәртү, терлек үрчетү белән шөгыльләнә. 1472 десятина җир тота. Исегезгә төшереп узам, 1 десятина якынча хәзерге 1 гектар ярымга тиң җир мәйданы. 20 гасыр мәгълүматлары буенча Бәрәскәнең 2 мәчете, 2 җил тегермәне, тимерчесе һәм 4 кибете булганлыгы билгеле. Бүгінгі көндә инде безнең җирлегебез хайран зур. Безнең Түбән Бәрәскә авыл җирлеге гомумән Әтнә районында иң зур җирлекләрнең берсе булып санала. Бәрәскә авылын гына аерым үзебезнең менә бу Бәрәскә авылын аерып алганда, бездә инде 360 хуҗалыкта 893 кеше исәптә тора. Яши дип әйтергә була инде авылда. Шуның инде үзебезнең хуҗалыгыбызда 255 кеше Ленин исемендәге нәселтерлек заводында бюджетта эшләүчеләр, районга барып эшләүчеләр, читкә йөреп эшләүчеләр дә бар, авылда яшәүчеләр бар. 166 18 яшькәчә балалар бар. Монсы да куанычлы инде яшьләрнең шактый булуы авылда. Менә мәхәлләбезгә килгәндә инде бүгенге көндә Аллага шөкер, мәчетебездә 5 вакыт азан тавышы ишетелә. Намаз укырга безнең өлкәннәребез бирегә йөри. Ләкин менә безнең гаит намазлары бәйрәм вакытларында инде бигрәк тә безнең мондагы халкыбыз гына бу мәчеткә сыймый. Менә үзем инде шундый нәрсәгә тап булдым инде быел. Гаит вакытында кешене меңгәргә туры килде мәчеткә һәм менә безнең 70-80 ир-атыбыз инде тышта гаит намазын тыңлап торалар иде. Алар мәчеткә сыймаган халык инде. Гаит намазларында авыл мәчетенә халык сыймау, күз алдында Бәрәскәнең борынгы мәчете бинасы җимерелеп барганда, тагын да йөрәк әрнеткеч күренешкә әверелә. Әлеге кадрларны без 2015 елда төшереп алган идек. Бу вакытта мәчет бинасы инде 3 ел буш тора, аңа реставрация эшләре башлау һаман тоткарлана. Бинага экспертиза ясау, документ туплау өчен генә дә зур чыгымнар, саллы ярдәм кирәк. Әби патшаның шәхси рөхсәте белән 1769 елда Казандагы атаклы Мәрҗани мәчетеннән 2 ел алда Казан ханлыгы яулап алынганнан соң төзелгән беренче таш мәчетебез менә шундый хәлгә килеп җиткән иде. Бүгенге көндә реставрация проекты әзер, мәчетне төзекләндерү өчен хәйрия фонды булдырылган һәм беренче иганәчеләр ярдәме белән бинаны ныгыту эшләре башланып та киткән инде. Мәчетнең тарихы кабатлана. Ул ил башлары фатихасы белән меценатлар акчасына торгызыла. Аерма шунда гына 1769 елда иганәче берәү генә Бәрәскә авылы сәүдәгәре Ибрахим Борнаев була. Ибрахим Борнаевның үзенә килсәк, инде шушындый мәчет төзүтерлек акчасы булгач, ярый сук танылган сәүдәгәр булгандыр дип чамалыйбыз инде. Иң ире мәшһүр сәүдәгәрләрнең берсе була инде ул Татарстан җирендә. Ул бик күп яхшылыклар, изгелекләр кылып калдырган. Аның 7 баласы булган, 5 егет һәм 2 кыз бала. Менә аның уллары да үзе шикелле үк шундый игелекле, яхшылык кыла торган кешеләр булган. Алар хаҗда булган, менә бер Сөләйман дигән исемле улының аның хаҗда булганлыгы да билгеле. Менә бу Ибрахим Борнаевның шушы мәчеттән кала тагын берәр төзеткән биналары турында мәгълүмат юкмы? Тагын бүтән җирләргә дә күчерде микән? Андый мәгълүмат юк. Аның кирпич заводы булган инде, менә кирпич заводыннан да бит инде ул шуның кадәр мәйтәм, кешене дә туплый алган. Иштыру сәләте дә бик көчле булган, игелекләр кылугына түгел, шундый сәләте дә булган иде. Кешеләрне берәм-берәм конвертивында бастырып, кирпичне суктыра барганнар, менә шушы урынга иеп, мәчет була торган, шундый тигезле, үрле урын бит инде ул безнең, менә шунда ташытканнар алар шайтып эшләткән. Тире эшкәртү ние булган, аның үзенең фабрикасы булган. Бик күп яхшылыклар кылып калдырган кеше булган инде. Ибрахим Борнаевның иң дәрәҗәле татар сәүдәгәрләре белән бергә Әби патшадан Казанда 1, Бәрәскәдә 1 таш мәчет төзетергә рөхсәт алуы ук аның нинди зур шәхес булуын күрсәтә. Шуңа да бүгенге көндә әлеге авыл сәүдәгәрен белмәгән тарихчы юк. Бурнаев в Вересках владел целым рядом заводов.
Помимо кожевенного мануфактурного завода, Бурнаева еще и пушниной потом стали заниматься, такой многофункциональный. По оборотным средствам, не знаю, сложно сказать. Тут, видимо, во-первых, известняк где-то был поблизости. Вот. И Юсупову, конечно, не уступали ничуть оборотами. Вот. Но та мечеть, она немножко поскромнее. Это все-таки мечеть, они обе построены в стиле барокко, и, к сожалению, пока неизвестен автор ни то, ни другой, то есть здесь предполагают, что Кавторев принимал участие. Кто строил там, но тоже относительно петербургское барокко называют, отделение. И она была построена на 2 года пораньше. Официально открыт. К сожалению, документов мало подлинно сохранилось. Архив сгорел в начале 19 века. Был очень большой пожар. И какие-то общие данные только нам известны по поводу той мечети, тем более. Вот. Но то, что она сохранилась, это очень большое благо. И она, в общем-то, является самой старой мечетью каменной, да и вообще просто самой старой мечетью в Татарстане. Бурнаевны үз авылына мәчет төзеткәндә башкаларга борылып та карамаган дип уйламагыз. Ул мәгърифәт дип янып яши. Мәсәлән, 1774 елда әле яңа гына төзелеп беткән беренче җәмигъ мәчетенә хәзерге Мәрҗани мәчете борынгы кулдан язылган Коръән бүләк итә ул. Шул Коръәнне кадерләп саклаган Шиһабетдин Мәрҗани Ибраһим Бурнаевны сәләтле, бай, ярдәмчел кеше буларак искә ала. Һәм аның үз акчасына күп мәчет мәдрәсәләр төзеткәнлегендә язып калдыра. Шиһабетдин Мәрҗанинең якынрак бабасы Сыбхан Габделкәрим углы да Бәрәскә мәдрәсәсен, Бәрәскә авылында имам хатип һәм мөдәррис вазифасын башкара. Шушы бинада булып чыга. Аның каршысында мәдрәсә дә булган дип, бәлки аның бер бүлмәсендә шул заманда булгандыр инде мәдрәсәсе. Менә шул мәдрәсәдә инде бик күп кенә укымышлы дин галимнәре чыккан. Менә Шиһабетдин Мәрҗанинең атасы Баһаутдинның да Бәрәскә мәдрәсәсендә белем алганлыгы билгеле. Шуннан Ниъмәтулла Мөнасип Бубилар династиясыннан булган. Ул да шулай ук Бәрәскәдә 1788 елда туган. Соңрак Бәрәскә мәдрәсәсендә белем алган һәм Ишбубида үзенең вазифасын мәдрәсәдә инде мөдәррис буларак дәвам иткән. Шуннан танылган мәгърифәтче, этнограф, тарихчы, Санкт-Петербург университеты укытучысы, педагог Хусейн Фәйсханов та Бәрәскә мәдрәсәсендә белем алган, Бәрәскә мәдрәсәсендә укыткан Габдрәхим бине Бикчәнтәйдә белем алган. Нинди данлыклы, укымышлы кешеләрне биргән икән безнең мәдрәсәбез ул заманда ук инде. Бер 1872 елда Казан шәһәре думасына Казанның потомственный почетный гражданины Мөхәммәд Садык Бурнаевтан прошение килә. Ул хәзерге Сара Садыкова һәм Әхтәмов урамнары чатында буш җирдә үзенә мәчет төзетергә рөхсәт сорый. Һәм менә шушы буш җирне Казан думасы сәүдәгәргә, аның сүзләренә кулак салып, 137 сумга сатып җибәрәләр. Һәм шушы урында хәзерге көндә Бурнаев мәчете дип аталган Казан шәһәренең иң матур мәчетләренең берсе төзетелә. Дөрес, бу урын гел буш тормаган. Анда инде 1799 елда ук төзелгән агач мәчет урнашкан булган. Ләкин 1869 елда, инде 70 елдан соң, әлеге мәчет янып беткән һәм Бурнаев инде төзергә икән төзергә дип таш мәчет төзергә карар кыла. Һәм бу шәһәрнең бу өлешендә 3нче мәхәллә урнашу сәбәпле мәчетнең беренче исеме ул 3нче мәхәллә мәчете була. Хәзер инде Бурнаев мәчете дип беләбез. Күрүгезчә, Ибраһим бай нәселе дәвамчылары да кимен куймаган. Мөхәммәд Садык Бурнаев үстереп җибәргән мәхәллә Казанның иң бай һәм дәрәҗәле мәхәлләләреннән санала. Ул хәтта революция узып, Совет власте урнашкан елларда да нык тора. Бу яктан Бурнай мәчете, аның мәхәлләсе Мәрҗани мәчетеннән һич калышмый. Бурнаевларның һәр тотынган эшләрен җиренә җиткереп башкаруларын күрсәтә бу тарих.
реставрацияға тұтынғаш ең біріншісі де мына шушы фундамент іліші. Біз проект бойынша ана башлаған ек фундаментінен. Шундан соң тіге усиленияны ішлей башлағаннан соң екіншірек қазып қарайбыз. Например, тіге башында бір уровендағы фундамент дейме, бұл башында бүтінлей фундамент жоқ. Мұнысын фундаменті салынған только нетілген присланған шундай тромбонный известковый раствор істеген қыры фундамент отыра. Бұл электен солған вақытта Электер солай салынған, шуны білән тұрған, бұл где-то бұл башында енді шыға. Бұл башында қазып біз аны нәрсе деп аталайынды қазып фундаментін чіп қарады. Бір штик кірек аласын, уже фундаментін біте. Тегінде стена башына уже, жоқ фундамент. Жарылмышы шул ғымырдан белі тұрған. Мына стенаның кеңілігі арқасында 1 метрда 20 сантиметр стена кеңілігі шуның білән шулай тұрған енді. Теген ине уровеньні почти шығару үшін теге башын көтергенлер, и то бутовый таш білән түгел, только кирпич білән көтерілген. Шулай тұрған. Анысы где-то 1 метрда 30 сантиметр анда шул не білән ауырлық білән не білән шул тиіп шығайын. Шунан арқасында әзгіне біратына біздің задержка болды не білән проекттарын өзгертерге тұру келдейінде фундаментін. Мына проект өзгеріп қайтты. Қазір алар мына іші башыларын жаңға не білән проекттарын. Жаңағат Озат Мансурович сөйлеген теге фундамент өліші жоқ, пресланған шундай известсыман балшық деген әйбірні қолға тұтып көрсетіп аңлатмасан тосверлап бітіре тұрған болмастыр, наверное. Мына шушындай әйбір енді ол. Бұл мәшіт отырған жердегі балшық түгел, бұл қояндыр кетертілген деген фораз бар. Хам шушында мына преслап отырғандар. Ол тош шекілі болып тұра. Бұлай ол өзі мына әзірек күш қойсан, шойтып оғалап кете тұрған. Дұрыстан да мұны түйіп ішлегенлер енді. Бұл мында шығарылған. Ол енді балшық қалында мына шушындай рассыпный ғына әйбір болып тұрайын тотарша еткенде. Шуша енді фундаментқа реставрация башлаған вақытта қозып қарағаннар. Мына мәшетінің бір өлішінде тулысы білән кирпич мына шушындай балшық үстіне генә утыртылған. Шуңа да қарамастан бір стенасы бірнешемеше 250 ел бойы шушаның хәтле зур һәм авыр конструкция бина. Инде стенасы киң дигәч тә әле ул бит киңлегенә карата аның бит әле авырлыгы да орта дигән сүз. Ләкин шушы балшык үстендә утырган, төзи белгәннәр ва инде материал экономияләп кенә эшләнгән әйбер түгел, белеп эшләнгән әйбер. Бәрәскә мәчетен төзекләндерү төгәл проект буенча катгый күзәтү астында алып барыла. Бу эшне бары тик белгечләргә генә ышанып тапшырырга мөмкин. Чөнки авыл халкы кулыннан килгән кадәрен, рөхсәт ителгән кадәрен эшләгән, мәчет өчен өмә ясап, чистартып чыгарган инде. Хәзер көн кадагындагы мәсьәлә аның тарихи кыяфәтен кайтару. Аның менә 2014 елда бит инде Мәдәни мирас программасы негізінде аның проект смета документациясы эшләнде. Һәм менә шул проект смета документациясында менә шундый булачак дигән фотография дип әйтим мен инде, шундый проект барлыкка килде инде безнең. Әлбәттә, аның түшәмәдә шул вакыттагы җәгем бәзәп эшләргә хыялланабыз. Инде без шулай булыр да, ул проектта шулай дип каралган да инде, манараларында Калай түгә булса да, эшендә аның җәгем бәзле булачак инде. Манарасы да аның менә таш кирпич белән күтәреләчәк инде искә таба инде. Беренче катына килсәк инде, аның менә монда беренче катымында да күрергә мөмкин инде. Элек инде ул вакытта дип әйтәсем килә, амбар, шундый склад бәлки кибеттә булгандыр, менә шулар тырылган дип әйтергә була, чөнки аның менә түшәмнәреннән карап һәм анда эленеп торган элмәкләренә карап, менә шундый нәтиҗәгә килергә мөмкин. Һәм ул менә без кичкенә вакытта да әле анда инде кибет булды, менә беренче катында кибет булды. Мында 2 зал була инде, 3 зал була инде. Менә беренче зал монысы дәү зал. Шуннан соң менә монда була перегородка. Менә элек булган перегородка нәкъ менә монда стена кырыенда. И перегородка була берсе, менә монда була перегородка. Стена. Монысы 1 зал, монысы 2 зал, 3 заллы мәчет була торган була берсе.
Монан менә бу өске өлешләре кайдан бүленә торган була инде? Яңасы. Почти терезесинен булайны менә. Әнә әзгә чып җитмәй ал терезесенә. Моны сүтәсез инде. Süt ansı sütle, bu tuşanlar sütle, tübeler sütle, bu eybersiz sütle, bu canğa salgana kirpişler, bunda restorasyonu kirpişler iyile tıran bulaydı bu. Чагыштырып карасак, менә хәзер үй сала торган кирпич белән реставрационный кирпичнең бәясе күпмегә аерыла? Почти 5 тапкыр артыграк. Шул кирпич. Аны каян кайта торган буласыз? Шул Саратовтан өзі біздің или самовывозом, или транспорт заказ айтып, логистикадан енді етіп алабыз енді. Например, логистика белән эшләсәк, bir кирпич где-то bir среднем алса 50 сум дип инде, плюс шуңа еще 8 сум 20 тиен перевозка, менә 58 сум 20 тиеннәргә чейин bir кирпич. Реставрация. Күпме кирпич кирәк инде моңа хәзер шул үз кыяфәтенә китереп тору өчен? Проект буенча, смета буенча исәпләп караганда, безнең менә расчетлар буенча 100 меңнән артык кирпич кирәк моңа. Бөтен манараларына, ниләренә, перегородкаларына, менә бу истәмәләренә, бөтенесенә 100 меңнән артык кирпич дип исәпләйбез инде. Һәм күпмегә төшә торган була инде реставрация якынча? Реставрация якынча проект буенча 50 миллион тирәсе. 50 миллион тирәсе. Бөтен акча булган очракта күпме вакытта эшләп чыгып була мәчетне? Менә без планлаштырабыз инде, Алла бирсә, нигә май айларына төгәлләсәк дип фундамент ниләрен, менә бу бригада безгә иттерелде, ышандыра, май айында, май ахырларына таба без моны фундаментларын бетереп китәбез дип. Шуннан соң основной алар артыннан сразу керә торган була инде общестроительные работы башлана инде. Реставрация эшләре. 250 еллык тарихы эчендә патшалар фатихасында, коммунистлар тыюында күргән, узган гасырның 30-нчы елларында мөгъҗиза белән генә сүтелеп бетмәгән, 2012 елга кадәр мәдәният йорты булып торган әлеге мәчетебезнең киләчәге өметле. Ләкин аның манарасыннан кабат азан яңгырасын өчен безнең дә ярдәм кирәк. Әлбәттә без дәүләт тиеш, хөкүмәт карасын, министерство акча бирсен дип сөйләшергә булдырабыз. Ләкин мәдәни мирасыбызга һәм тарихи һәйкәлләрне саклау темасына килгән очракта буларга инде Татарстанда булган күп санлы тарихи һәйкәлләрне саклауга хөкүмәтнең акчасы да, вакыты да җитмәячәк. Монысы көн кебек ачык. Әлбәттә, бу һәйкәлләрне саклау кабер ташлары булмасын, менә шушындый мәхәббәт зур мәчет биналары булмасын, монысы инде безнең дә бик зур бурычыбыз. Без бу бурычны аңлап бетерәбезме, юкмы икәнлеге, монысы әлбәттә инде икенче мәсьәлә. Ләкин Бәрәскә мәчетенең бәхете бар бүгенге көндә. Инде Бәрәскә халкы, аның җитәкчелеге, район җитәкчелеге, ил җитәкчелеге шушы теманы күтәреп, үзара акыллашып, аның шушы мәчетнең язмышы уңай якка таба хәл ителергә бара. Аллага шөкер. Ләкин мондый зур эшләргә тотынган вакытта ярдәмнең артыгы юк. Шуңа күрә дә Бәрәскә мәчетен торгызуга махсус хәйрия фонды булдырылды. Мондый һәйкәлләрне саклау безнең дә бурычыбыз дип әйтү ул юкка түгел. Акча беләнме ул? Килеп хезмәт беләнме ул? Бер дә булмаганда инде акчанда булмаса кулыннан да эш килмәсә, безнең кебек мәгълүматны тарату халыкка шушы эш башланганлыгын белгертү белән булса да, барыбер дә әлеге зур эшкә һәм тарихи эшкә без катнашырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки заманалар үзгәрәчәк, сез күз алдыгыз гына китереп карагыз. Ленин исемендәге күмәк хуҗалык территориясендә шушы инде Владимир Ильичның инде хезмәтләренә, аның мирасына нигезләнеп кайчандыр җимертелгән мәчетләр яңадан торгызылган һәм Ленин күмәк хуҗалыгында 1769 елгы мәчетне яңадан күтәреп куярлар дип уйлый алдым икән 30-40 елда яшәгән кешеләр. Заманалар үзгәрәчәк, ләкин безнең тарихыбыз менә шушындый матур һәйкәлләре белән барыбер дә сакланып калачак. Аның инде ничек итеп бәяләнәчәген без бүгенге көндә бары тик үзебез генә хәл итә алабыз. Чөнки Бәрәскә кебек чын татар авылларыбызда, чын татар районнарыбызда менә шушы мәчет кебек тарихи объектларыбыз сакланып кына түгел, төзекләндерелеп, матур итеп, сокландырырлык булып яшәп килсә һәм үзенә халыкны җәлеп итеп торса, безнең халкыбыз әле ким дигәндә 2000 елны яшәячәк.